Сәлем достар, сіз Шаян ТВда түйме тапшыруын қарайсыз. Ғәдәттәгечә яхшы кайф, музыкаль эрудиция һәм әлбәттә түймәгә тиз басу безнең тапшыруда җиңәргә булышачак. Безнең тапшыруыбызны кунакларсыз күз алдына китерергә дә мөмкин түгел. Алар монда килеп җиттеләр һәм хәзер без сезне алар белән таныштырачакбыз. Галиәскәр Камал театры артисты, Апуш балалар театр студиясе балетмейстеры, пластика буенча режиссер Артур Шайдуллин һәм аның ярдәмчесе бүген шулай ук Шаян ТВ каналының алып баручысы Апушның яшь актрисасы Мәликә Бариева. Бірінші команда шылдырады, икенче командада иштербез, икенче командада Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры актрисасы Лилия Камалиева. Һәм инде аның янәшәсендә аның ярдәмчесе шук матур мөлаем егет Шаян ТВның алып баручысы Камил Садыйков. Сәлам, Камил. О, әзерләнгәннәр. Завойладыгызмы әлеге хәрәкәтне? Юк. Бір минут инде. Бір мезгілде болды бұл біздің, бірге. Демәк, менә команда инде җыелдылар, сез бит инде бергә. Демәк, дуслар, бүген безнең театраль чыгарылыш һәм әйдәгез ышандырып карыйк. Башлыйбыз. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Хәзер командаларыбызга экрандагы рәсемнәргә карап җырны белергә кирәк булачак. Тимәгә җавап биреп дөрес булган очракта, димәк инде аларның исәбенә 1 балл өстәлә. Әйдәгез аларның мантыкларын тикшереп карыйк әле. Беренче бирем экранда һәм без анда бер җырны яшердек. Игътибар. Так. Кус. Бу бик заманча җыр. Пыяла, күзгә күз. Пыялама. Әйдә. Сезгә укытучы булырга кирәк, Мәликә. Мен сүзләрен белмим, ләкин мотивы инде бик популяр. Монда әйдәгез менә, инде пыялама, монда бит инде сүзләрен без сезгә язып бирдек дип әйтик. Күзгә күз, нурым пыяла. Димәк, пыяла. Но Айгөл пыяла җыр. Айгөл пыяла җыры. Чөнки бу бик гади дер дип уйлыйбыз инде. Димәк, җавап кабул, дөрес җавапны әйдәгез ишетеп карыйк. Бәресен атасын, күзгә күз, күзгә... Беткән икән. Әфәрин, 1-0 сездән, 1-0 әфәрин. Мәликә һәм Артур командасы. Димәк исә 1-0, икенче биремгә күчәбез. Карыйк икенче биремне. Так, мен уже кызыга. Менә мин өченчесен бик күреп бетермим. Өченчесе Леонардо Ди Каприо каядыр бара. Бу очракта инде килә. Килә керә иге. Менә Рәис. Юк, менә алар икесе дә Рәис дә Рөстәм абыйны, Марат әфәнде дә, алар икесе дә төрле җирләрдән, төрле төбәкләрдән булса да бер милләттә. Төрле. Бер милләт. Нинди милләт икәнен әйтеп. Ансы бик гади булыр. Юк, Аның җырын белергә иде әле. Аңлашыла, Ди Каприоның беләм, яни тамырларын. Юк, Гомумән монда. Юк, Ди Каприоның монда милли ягының бер нинди катнашы юк. У килә. Керә. Иге. Иките. Шунда җыр бармы сез? Татар килә керә шул. Татар килә. Керә игеме? Керә иге. Шунда җыр бармы? Бар. Нәк шулай. Татар килә, керә иге. Татар бере генә түгел, алар бит әле. Татарлар килә. Татарлар килә. Дөресме? Керә һәр иге. О, татарлар килә. О, керә һәр иге. Шулмы? Дөрес. Анда бераз башкачарак булгай.
Рахмат. Менә хәзер белдем. Нәк шулай, менә ничек бар шулай. Тинчурин театры бу җырны инде белергә тиештер дип уйлыйм. Ха. Тинчурин театры белергә тиеш. Спектакльләр да бардыр, мин. Спектакльдә менә әле ул менә свежий әле, свежий. Менә свежный мин карамаган әле. Менә шуны белмим дә мин аны. Демәк, иттифак. Иттифактыр инде. Тавышны куй катырак. Тавышны куй катырак. Катырак. Анда белсәм, Ну менә шулай бит татарлар китә. татарлар әйдәгез инде иттифак булсын. Иттифак татарлар килә. Татарлар килә. Иттифак татарлар килә, җавап кабул ителде. Ниһаять. Камил утыра инде. Иттифак нәрсәсен әле ул, нәрсәсен әле ул, иттифак булганда мин юк идем бит әле. Әйдәгез, тыңлап карыйк. Татарлар килә, керә һәр өйгә, сиңа көч бирә, тагы ни кирәк? 1000-гә акчаң бардыр, егетләребез матур, бәяне арттыр, халык ялкау, аба берсе. Ладно, җырым текст. Җырын беләбез икән Әйе, шулай. җырын беләбез, әйе, җырын ничек инде белмибез. Димәк, исә 1-1 әлеге турда, афәрин сезгә. Димәк, бу турда безнең тагын әле эш бирембез калды. Әйдәгез киләсе биремне күзәтик. Игътибар. Нәрсә бар? Вау. Шәбилер. Бийлер. Би Жан. Жан. Жан бийлер. Балык. Ноталар. Бу нинди әле бу? Моны хәтерлисеңме син? Бу Каспер түгелме? Каспер, әйе. Неужели татарчада Мәликә, Каспер бар? сез Касперны карадыгызмы соң? Юк. Сез анда мультиклар карамыйсыз, диме? Юк. Шаяннан кала бер нәрсәдән. Камил. Юк, карамыз. Шаянда Касперны күрсәтмиләр бит. Әйе. Карамыз буландыларны. Сез андый Хәзер яңалары. Биләр инде. Менә бу 3-дә сызылган. Балык тута. тота, әйе. Мотылар бар бит әле монда. Балык тоту ярый. Исә көйдер инде аны. Балыкны тоткан инде ул, тотып алган. Ул көйне күрергә дә кирәк бит әле ул. Көй, монсы көй. Аха, би. Түгел. Куркытмый. Куркытмый түгел инде, бераз. Шундай Мин мифик, менә мифик персонаж. Кенә карый белмим. Әйе. Башка нәрсә килә. Белмим. Тотам бернинди вариант ки, бу ниндидер Каспер ничек ияме? Монда бийләр. Может, бәлки бию-пәриедер. Бәлки. Бәлки. Мин монда утыргач. Бәлки. Бәлки анда ни Эльмир Низамовның ние шул бию-пәрине. Йо, Эльмир Низамов бий яны анда күрәсеңез. Кем белән? Илгиз карап тораймы, Шайхразиев. Азайниев Балык тотып тора. Димәк, бөтен илгизләрне урнаштырды. Чынлап. Белмим, бүтән белмим дә. Менә безнең Ләкин карагыз балыкчыны мин берничек тә элемтә тапмыйм. Менә монда тотып, Бию-пәриет. менә тотып утырайны. Юк, тотыны сузып аттык без. Әйе, димәк, булмый, тотып түгел инде, атып була инде Ну, аңлаучы. шулар атып. Әйе, анда бар аның сүз. Мин сүзләрен тыңламыйм. Көн калмыр, ашама. Сез сүзләрен тыңлыйсызмы син бигәндә юкмы? Сезгә мөмкин түгелдер инде. Юк, мин шәхсән ул трекка биемим. Анда безнең яшәр чыга ул спектакльдә кызлар. Һәм Илдус абый, алар шул трекка бийләр. Димәк, син тыңламыйсың. Ул минеке булмагач, мин аңлат. Ну, жау. Бию-пәрие, атып алдым кейне. Аха, бию-пәрие, атып алдым кейне. Атып алдым кейне. Әйдәгез дөрес җавап тыңлыйбыз. Бию-пәрие, атып алдым кейне. Бию-пәрие. Не дисәң дә, әлеге бию-пәрие бер бал алып килде сезгә. Сезнең исәпкә котлыйбыз, Мәликә. Шул исәптән инде дуслар, 4нче композицияны белеп карыйбыз. Игътибар. Халык җыры дип әйтик мисен. Беренчесен куйсак, әйе, мәсәлән, бик җиңел булыр иде. Мәхәббәт сорау. Әйе, нәрсә күрәбез? Мәхәббәт. Мәхәббәт нигә? Ниндидер сорау. Сорау. Бу пыяла җыры түгел. Әйе. Мәхәббәт ник Бу яндыра? татар халык Мәхәббәт җыры. түгел инде. Бу йөрәк. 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 Йөрәктә менә. ничек яндыра? Татар халык җырымы? Татар халык җыры. Мәхәббәт ничек яндырасың ул чакта? Йөрәк. Йөрәгендә нинди утлар яна? Менә шундый сүзләр, менә нәкъ шундый сүзләр.
Сүзін сүзге деп дұрыс. Ирегіңде Сыңмында нинди юлтлар яна. келгеш, жыр искә төшми. Әйе, менә. Ник олайсың? Шулай. Ни сүзләре искә төшми, ни? Ирегеңдә ни? Ирегіңде нинди юлтлар яна. Коныш. Салмақ жыр шундай. Бұл кіші, бұл қотын қызның ниндидер бір киім белән бәйле һәм айрыша аның төсе белән. Һәм аның айрыша бір төсе белән. Әлеге киеменең. Әлеге кием төсе генә Зәңгәр түгел. күлмәк. Түгелме? Дөресме? Ничек ул? Ничек ул зәңгәр күлмәк? Ничек? Ничегрәк ул? Бума зәңгәр күлмәгеңне киясеңдә яшеле тугайлар. Сез хатын-кыз җырлый дидегез. Хатын кыз да җырлый? Мин хатын кыз Зәңгәр җырлый. күлмәк алайса. Хатын кыз җырлый димәдем, мин кем генә җырламый инде дидем бу җырны. Димәк, Зәңгәр күлмәк. зәңгәр күлмәк. Күбрәк ир-атлар җырлый бу җырны. Ләкин безнең әгәр шул дөрес булса, хатын кыз җырлавында, башкаруында игътибар тыңлап карыйк әле. Әйе, Сәйдә? Сәйдә бушракның. Сәйдәнең монда яп-яш шагы. Яп-яш. Искиткеч тавышы. Йөрәгеңдән юлтлар яна. Дұрыс енді, дұрыс. Дөрес, Сәфәрин, дөрес. Біз инде теге Сузак. Камил, тыңлап бетерәсебез килә теге шундый матур җырны. Яралынды. Неге тыңларсыз? Иде. Әйбәт. Сез кайчан тыңлыйсыз алайса? Безгә бит сезгә дә тыңлатырга кирәк. Ну, өйдә тыңлар, безнең бит ана телефонлар бар, телевизорлар бар анда. Тыңларбыз әле. Менә. Кайткач тыңларсың, әйме? Һич тә Шикләнмим, һич тә шикләнмим. Биракка язып куйган Димәк, исемнәрне. Афәрин алайса, ике безнең исәп, зәңгәр күлмәк, Лилия шаккатам сезнең теге бер артлы ничектер дөрес җавапка үзегезне китерүегезгә. Исәп ике безнең тагын бер бирембез бар, чөнки ничия булалмый берничек тә. Кемдер алга чыгарга тиеш. Игътибар тыңлыйбыз. Кой, игътибар карыйбыз. Ого. Аннары тыңлыйбыз. Ого. Син. Ага. Бу ой. Бу айда бар, мәсәлән, нәрсәләр? Көннәр. Әйе, нәкъ шулай. Көннәр. Бу бит инде repeat кнопкасы, repeat, ягъни кабатлану кнопкасы. Монда көннәр. Бушракта инде. Әйе. Монда гына Яңа түгел. җыр. Монда гына түгел, ләкин инде Бәлки юк. тыртып күрсәтәбез. Мәликә, Менә. Ничегрәк? Ничек уйлыйсың? Белмим. Яңа җырмы? Кем җырлар? Әйтәбез. Менә бу иттифаклар заманыннанрак үсеп чыккан инде. Белергә тиешбез. Ну, аның заманы булса, Заманы булса, Заманы булса? Ага. Аның заманы булса, Ир кеше. ничек? Минем заманнан җырамы? Монда ничек булды инде? Юк. Минем заманам. Юк. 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 Илназ Сафиуллин җырлый торган бурны, әйме? Юк. Аны җырлар хәп искә төшерсә. Бу көннәр кабатланмас. Минем кыйблам, минем бәхетилем, юк. Алар безне искә алмас. Алмасур, Камил бит инде булырга тиеш. Алар безне искә Камил. Тик хәтерләбез, ирекле идек. Җавап кабул ителде, тыңлыйбыз. Бармы яңа җырларга, алам дәфтәремне кулдан, һәм утырып язарга юк. Бу көннәр кабатланмас. Әйдәп әйтәм. Нинди җыр гына алмаса, менә бу җыр гомумән бу тыңлаган җыр. Мәктәптә укыганда мин тыңладым, бик рәхәтләнеп. Мин теге әллә ни фагымаш, Тик хәтерләбез. сәләттә бераз кешеләр йөргән булсам бәлки колакка сыңып калыр иде. Эшкә ике, җәмәгать эшкә ике. Димәк, киләсе тур рэп тур дип атала. Хәзер инде без командаларга ниндидер шәхесләр, мәшһүр шәхесләр турында рэп укыячакбыз. Аларга әлеге шәхесләрне бары тик белергә генә кирәк булыр.
Нәбирә Гыймәтдинованың якташы буладыр ул. Бигрәк күп эшли, язып кына торадыр ул. Язу гына түгел, ә режиссер да икән, иҗатчы гына түгел, директор да икән. Һәрбер тормыш. Илгиз Зайниев. Илгиз Зайниев, кайлардан, кайсы сүзләреннән Драматург да, режиссер да, директор да, әкиятте, яза да, куя да. язы да, куя да. Бөтен бернеше. Бөтен әйберне. Гомумән күп кырлы кеше. Димәк, җавап кабул ителде. Һәрбер тормышның көнен бик файдалы үткәрә, бигрәк иҗади гаилә хатыны да шагыйрә. Резеда Губаева. Иң беренче пьесасын язган диләр мәктәптә. Дөрес. Ул мәхәббәт әсәрен Камал куйган сәхнәдә. Мин дә аны аңлаган идем. Димәк, дөрес җавап экранда Илгиз әфәнде Зәйниев. Нәбирә Гыймәтдинова белән бер авылдан, Аксубай районы Карасу авылыннан алар икесе дә. Димәк, исәп 1-0, исәп 1-0. Афәрин, афәрин, дәвам итәбез. Барлык начар геройларны аннан уйнаталар ахры. Үзе була яхшы егет, начар түгел ахры. Гади генә артист түгел, журналистта бераз гына. Шул һөнәре өчен генә бигрәк иртә уяна. Иртә белән шәйләр эшә, кичен гримын сыйлыйдыр. Мондый актив тормыш аңа мин ышанам, ышыйдыр. Әле җырлап та йөрделәр, шәп егет иделәр. Белмим, менә положение гына минем шундай. Әйе. Радив Кашапов? Ну, белмим. Кайдан башлап Белмим, килде журналист мондай? дигәчтеге яны. Барлык начар геройларны аннардан уйнаталар. Белмим, бәлки җырлаганда аның бер ниндей икенче дөньяга кереп. О, икенче генә түгел, өченче, дүртенче. Әйе. Бу театр актеры. Бу театр актеры. Әйдәгез, яңадан. Яхшы. Барлык начар геройларны аннан уйнаталар ахры. Үзе булай яхшы егет, начар түгел ахры. Гади генә артист түгел, журналистта бераз гына. Шул һөнәре өчен генә бигрәк иртә уяна. Иртә белән шәйләр эшә, кичен гримын сылыйдыр. Мондый актив тормыш аңа мин ышанам, ышыйдыр. Рөстәм Гайзуллин. Рөстәм Гайзуллин, иртә белән шәйләр эшә, кичен гримын әле җырлап та йөрделәр. Шәп егет иделәр. Безнең буын кешеләре ул төркемне хәтерлиләр. Әрүгәйдә төркемен бәлки әле кемдер хәтерли. Хәтерлибез. Хәтерлибез Рөстәм әфәнде Гайзуллин, афәрин, менә. Хәтерлибез, беләбез. Кызык кеше, театрга якын кеше, әйдәгез киттек. Безнең Казан театрына иргән кеше яңа сулыш, тамаша күрәсең килсә, син бит белән аңа булыш. Театрга якын булса да ул бит галәм кешесе. Әтисе эзеннән бармый аның үз юнәлеше. Гамлетның да монологын. Гамлетның да монологы. Юк, ансы мөһим түгел. Мин инде иң мәшһүр монологны гына алмакчыйм. Анда Нурбек түгелме? Нурбек кайдан? Юкмы? Юк, җавапны кабул итә алабыз әлегә, җавап тикшереп карый алабыз. Әйдәгез. Дөресме юкмы икән? Әйдәгез, дөрес җавап тикшереп карый әле шулай да әгәр шул булса. Нурбек Батулла. Аның белән дә бу күршәсем бар. Димәк, биремнәр әлеге турыбызда төгәлләнде, исәп 2-1. Һәм инде безнең соңгы турыбыз калып бара, аның өчен безгә кылышыннар кирәк. Уен барышында командаларның агзалары бер-берсе белән ниндидер элемтә контакт урнаштыргандыр. Хәзер менә бер-берсен ничек аңлаганнарын тикшерәчәкбез. Аңла мине дип атала әлеге тур. Хәзерге турда безнең командаларга колакчыннар ярдәм итәчәк. Команданың өлкән кешесе колакчыннар кия. Ә инде балалар экранда барлыкка килгән җыр исемнәрен аларга аңлатырга тиеш булачаклар. Ләкин колакчыннарда каты иттереп музыка уйнап торачак. 1 минут вакыт эчендә ничә җыр исеме әйтеләчәк, шул хәтле бал аларның гомум исәбенә өстәлә. Сездән башлыйбыз. Әзерме? Ие. Все, музыка, киттек. Музыка башланды? Башландымы? 1 минут вакыт киттек. Беренче сүз. Салкын чәй. Ике сүз. Салкын чәй. Салкын чәй? Ого. Салкын чәй. Әйе. Берәү. Алтын балык. Теләге.
Әйе? Гүл бақша. Gül bakşa. Alma ağaçlar. Gül bakşa. Gül bakşa. Alma ağaçları. Gül bakşa. Bir söz. Gül bakşa. Bokşa. Әйе? Gül. Gül. Gül bokşa. Әйе? İyi. Күн итік. Kun itik. Kun. Tuy. Kun. Kun. Аяқта күшті болсын. Tuy. Аяқ. Kun. Kun. Yok. Kun. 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 İsinde mi? Kitap. İsinde mi? Vakit tamam. Vakit tamam әфәрин. Siz şöp oynadığız, siz kitkiş. Ну, давай. Әйдәгіз, музыка. Яратығыз. Yaratığız. Нәрсе? Yaratığız. Жаным, Yaratığız. ташлык, Yaratığız. жаным, Yaratığız. мәхәббәт, Yaratığız. йөрәк, йөрәгем. Yaratığız. Ha? Yaratığız. Жаным, йөрәгем, мәхәббәт. Yaratığız. Нишек? Yaratığız. Йөрәк, мәхәббәт. Әйдәгіз. Yaratığız. Килсин. Ярату, Kilsin. Kilsin. жыр. Kilsin. Нишек? Kilsin. Kilsin. Мин Kilsin. барам, Kilsin. Kilsin. киттем, Kilsin. ташлап, Kilsin. югалту. Kilsin. Килсин? Әйе. Әйе. Туған яқ. Туған як. Ha? Туған як. Тукай, Туған як. Тургайга, Тургай, İki söz. Туған як. ике. İki söz. Ha? İki söz. Кайда нәрсә ике? Туған. Туган, Туған як. туганнар, Туған. туган, ике туган. Туған як. Туган йорт, Як. туган кем? Туган көн, Туған як. туган нәрсә? Туған Ил. як. Шәп. Ал туғанның мен бітірісін, бүтін вариантлар айтып шық. Бүтін туғанларын айы. Екі туғанда болды, туған ертта болды. Туған елде шәп. Енді жамағат, әрін сізге шәп ойнадыңыз. Әйінді нәтижеге келгенде есеп. Дүртке жиді жамағы. Дүрт. Жиді. Білек жамағы. Бүгін не десек те театр жеңді. Шынки театр яқтылыққа, нұрға һәм түймәгә елді. Достар, шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Яхшы спектакльләр карагыз, әлбәттә музыканы да unutmağız çünkü teatr müziksiz була алмый. Келесі очрашуларга кадәр, дуслар. Сау булыгыз. Сау булыгыз.